Taşı ayrımına bu ağı. Kızılları da taş. Bu yavrular da var, конечно, mene bunlar üsttəkiler bu yavrular, buradakılar. Sürüstüyle, bunday nelerge, reyberlerge, arxitekturada sürüs anda çıkağına meydanda çok kişiler kısıdır bular sürüsüyle. Şunda yanlış qaraş taralgan Rossiyada Алтын Орда халкы алар кыргыйлар һәм күчмәләр булган дип кенә язалар. Россиядә шундай гадәт бар. Әмма без монда күрәбез цивилизацияны. Цивилизация бик күп кырлы. Мәсәлән, бу залда гына бар канализация элементлары. Чөнки Европада шакшы шуны халык өстенә ташламаганнар, канализация булган. Мунчалар яшәгәннәр анда. Һәм хәтта күрәбез трубаларның берсенә икенчесенә күчү системасы эшләгән булган, барысы да теге мәдәниятне югарылыгын күрсәтә. Аннан соң менә монда булган кабер ташларын карасаң, алар бит шул кадәр матур итеп эшләгәннәр. Бу бит шушы өлкәдә эшләүче белгечләр булмыйча торып, андай белән ясап булмый. Ә инде башка залларга керсәң, анда бизәнү әйберләре, көнкүреш әйберләре, көмештән ясалган, алтыннан ясалган әйберләр булар, барысы да бик бай мәдәниятне күрсәтәләр безгә. Димәк, Алтын Урда ул шәһәрләр дәүләте булган һәм цивилизацияле җәмгыять булган дигән фикергә киләсем, моны карап чыккач. Эрмитаждан китерелгән бит инде шактый гына әйберләр. Димәк, русларга да карау мөмкинлеге бар. Карагач, бәлки тагы да яхшырак аңлый төшерерләр. Алтын Урданың ни дәүләт булганлыгын. Монда бит әйткәндә бу мәдәният русларга да йогынты ясаган. Аны ныклап караган вакытта күрергә була. Шуңа күрә руслар шул мәдәният эчендә яшәгәннәр 300 ел. Һәм билгеле шуның йогынтысында күп нәрсәләрне үзләренә дә алганнар. Бу уртак байлыкта карарга була. Әгәр дә Россиядә чынлап та Россия тарихын дөрес дип күрсәтергә уйласаң, бай белән барысы да күрсәтелергә тиеш тарихта.